الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, bugün biz сөйләшербез тәвәккәл турында. Араб телендә тәвәккүл дип атала, һәм безнең татар телендә дә тәвәккәл кылу дип әйтелә. Тәвәккәл кылу ул кемгәдер булса таяну. Берәр эшебез була икән, без шул эшнең остасына таянабыз. Шушы эшне башкарып чыгарга аның ярдәме белән килеп чыгачак дип инде, ул безгә ярдәм итәчәк дип ышанабыз, таянабыз инде. Мәсәлән, берәр эшкә керергә уйлыйбыз икән инде, һәм беләбез, шушы эшнең җитәкчесенең бер якын дусты бар. Һәм ул якын дусты безнең дә дус. Һәм шушы эшкә барасың икән инде, шушы дустыңа мөрәҗәгать итәсең, син бу эшнең хуҗасы белән дус, ярдәм итәр, шушы эшкә урнашырга дип, ярар, сөйләшәм ди, аллар ул сине ди, мин бик яхшы белә ди, минем сүзем үтә ди. Һәм син шушы әмереңдә инде таянасың шушы кешегә, ул сине шушы эшкә кертер дип инде. Яки мәсәлән, берәр туганың ди, бик зур кеше ди, берәр түрә диме, шулай түрәләрнең бит бөтә җирдә сүзе үтә инде. Һәм син шушы туганыңа, шушы түрәгә таянасың. Нәрсә генә булмасын, балаңны укырга кертәсе буламы инде, эшкә урнаштырасы буламы, һәм башка бөтен мохтаҗлыгың бармы? Син таянасың, тәвәккәл кыласың инде шушы туганыңа. Чөнки бөтен җирдә дә сүзе үткәнгә күрә, шулай бит. Әмма ләкин мусульман кешесе тәвәккәл кылырга тиеш, менә шушы бөтен эшен, амален таянырга тиеш, тәвәккәл кылырга тиеш бары тик Аллаһ субханаһу ва тааляга. Нәрсә генә эшләмәсен, ул тәвәккәл кылырга тиеш Аллаһ субханаһу ва тааляга. Һәм тәвәккәл кылганда без бу эшли торган сәбәпләргә тәвәккәл кылырга тиеш түгел. Без бит беләбез, Аллаһка тәвәккәл кылгач, без сәбәбен кылырга тиешбез. Шулай бит инде. Мәсәлән, ашыйсыбыз килә икән, biz кәсеп кылабыз, эшлибез. Аллаһ Тәгалә сәләт биргән безгә, шуның белән кәсеп кылабыз. Акча табабыз, мал табабыз. Шулай бит инде. Анда кемдер машина йөртә, кемдер анда каменчик, кирпич сала, кемдер анда балта остасы, кемдер ашарга пешерә, повар, шуның белән хезмәт итә. Менә шул Аллаһка тәвәккәл кылып, шушы кәсебенә, шушы эшенә керешә. Әмма ләкин, менә шушы эшкә таянырга тиеш түгел. Ул таянырга тиеш Аллаһка, наргына сәбәпкә керешергә тиеш. Менә безнең бит тормыштан да бик күп мисаллар бар. Шулай бит кеше күп вакытта сәбәпкә, эшкә таяна. Менә чыгып китә анда Казанга, мәсәлән, эшкә, стройкага дигәндә. Бер ай эшли, мин эшлим ди, минем дә эшләп бетергәч инде күп акчам булачак ди. Үзенә ышана бу, үз көченә, үз сәләтенә, үз эшенә, эшем яхшы минем ди, күп акчалы эшем, мин таяна бу шушы сәбәбенә. Бер ай эшли, акча хезмәт хакы бирмиләр. 2 ай эшли, хезмәт хакы бирмиләр. 3 ай эшли, хезмәт хакы бирмиләр, һәм әйтәләр, анда сезгә бер нәрсә дә эләкмәячәк, чөнки сезне дә, безне дә, посредникларны да инде, эш табучыларны алдаладылар, төзеттеләр дә, качтылар дип. Һәм менә 3 ай эшли, андый мисаллар бик күп булды бит инде. Бер нәрсә дә эләкми. Ни өчен? Чөнки нәтиҗәдә Аллаһ Тәгалә бирмәде. Нәтиҗәдә менә сәбәпкә таяну, эшкә таяну, үзеңә ышану, минлек, менә шушы үз кулыңа ышану харап итте, харап итә кешеләрне. Яки кеше мәсәлән Себергә еракка чыгып китә, күп акча эшлим ди, менә шушы эшкә ул өметләнә, таяна, тапшыра. Әмма ләкин Аллаһ субханаһу тааля нәрсә ди? Аллаһка гына тәвәккәлегез ди, Аллаһка гына тапшырыгыз ди бит эшләрегезне. Һәм Аллаһ субханаһу Куръанда нәрсә ди? Ва аляллаһи фатаваккалу ин кунтум муъминин ди. Әгәр дә сез мөэминнәрдән булсагыз ди, Аллаһка тәвәккәл кылыгыз ди. Барлык эш гамәлләрегезне Аллаһка тапшырыгыз ди. Монда Аллаһ Тәгалә әйтә, ни өчен монда мөэминнәр ди? Чөнки мөэминнәрнең Аллаһка ышануы көчлерәк, катырак, иманы куәтлерәк мусульманнарга караганда. Без бит беләбез, мусульманнар бар, мөэминнәр бар, мухсиннар бар. Ихсан дәрәҗәсенә җитүчеләр, шулай. Мусульманнар бөтен кеше үзен мусульманга саный. Шулай бит, намаз укый, роза тота. Әмма ләкин инде чынлап торып тақвалы, каты итеп бер шиксез Аллаһка ышанучылар мөэминнәр була. Ул калбтә инде.
Һәм менә шушы мөэминнәр генә чынлыкта, хакыйкатьтә Аллаһка тәвәккәл кылып яши. Ә инде мусульманнар, алар Аллаһка да тәвәккәл кыла, шушы эшләренә дә тәвәккәл кыла, үзләренә дә тәвәккәл кыла, бүтән кешеләргә дә тәвәккәл кыла. Шуңа күрә менә Аллаһ Тәгалә нәрсәдә мөэминнәр генә Аллаһка тәвәккәлли ди. Һәм Аллаһ Тәгалә икенче бер аятында әйтә: "Ва ман ятаваккал ала Аллаһи фахуа хасбух". Кем Аллаһка тәвәккәл кылса, шул аңа җитәчәк ди. Шул аңа җитәчәк ди. Чөнки безнең нинди генә эш булмасын, нәтиҗәне Аллаһ Тәгалә бирә. Шуңа күрә шушы Аллаһ, шушы тәвәккәлдә безнең җитә. Һәм менә бу сөйләшәсе бүген хәдисебездә ул Умар ибн Хаттабтан килә. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Лау аннакум таваккалуна ала Аллаһ хакка таваккулихи", әгәр дә сез ди Аллаһка дөрес итеп тәвәккәл кылсагыз иде, ла разакакум кама ярзуку ат-тайр ди. Аллаһ Тәгалә ничек кошларны ашаткан кебек сезне ди ашатыр иде ди. Ягъни нәрсә, татлы җимешләрен бирер иде ди. Тагудду химасан, кыш тойып иртә белән дә оясыннан ач карнын белән чыгып китә ди. Кыш бит инде иртә белән аны үзенең оясында уяна, бит инде анда холодильниге дә юк, ризыкларын тутырып куярган. Анда иптәше дә юк пешереп торырга газы белән. Аның бер нәрсәсе юк ашарга. Шулай бит, бер нәрсәсе. Әмма ләкин ул кайгырмый чыгып китә оясыннан. Ул эзли, сәбәпкә керешә. Бу агачка кунып карый, монда берәр кеше җимлек куймаган микән дип эзли. Анда бүтән җирләргә, басуларга карап, актарына, эзләнә. Һәм ди нәрсә ди? Ва таруху битанан ди. Һәм кайтып керә кич белән ди. Тулы эш белән, ягъни тамагын туйдырып ди. Иртә белән ди әши ди. Әмма ләкин кайгырмады ди, чыгып китте, эзләде, сәбәбенә кереште. Һәм Аллаһ Тәгалә бирә ди. Кич белән инде тамагы туйган килеш уясына кайтып керә ди. Менә буны Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Бу безнең Тирмизи һәм Нәсаи җыентыгында килә торган сахих хәдисләрдән булып тора. Монда Пәйгамбер өйрәтә безгә Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылырга. Хак, дөрес итеп Аллаһка тәвәккәл кылсагыз ди, ничек кошларны Аллаһ Тәгалә ризыкландыра ди, сезне ризыкландырыр. Әмма ләкин нәрсә, кошлар эзләнә, тырыша. Алар көч куялар, тырышлык куялар ризык эзләүдә. Тегендә барып карый, монда барып карый, моннан эзләп карый. Һәм безне дә өйрәтә шушы хадис белән, шушы кошлар белән чагыштырып, без дә үзебезнең кәсебебезне, үзебезнең ризыгыбызны эзләргә тиешбез. Анда нәрсә, үзебезнең кайсы яктан килгән талант дигәндә теге нәрсәне булдыра алабыз, без эзләп карарга, табырга тиешбез шушы дөньяда, шушы тормышта үз урыныбызны. Моны эшләп карыйбыз. Тегене эшләп карыйбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә ача икән шушы яктан инде, шуның белән без ризык итәргә, кәсеп итәргә тиешбез инде. Һәм тагын бер нәрсә, Аллаһ Тәгалә монда кошларын белән чагыштыра. Шушы хәдисендә хайваннар белән чагыштырмый, чөнки бит инде мәсәлән бүреләр, арысланнар белән чагыштырып була, шулай бит инде. Алар ирткыч хайваннар, алар көчлерәк. Алар ризык табу аларга җиңелрәк, шулай бит инде. Алар һөҗүм ясап анда талап алып көчле хайваннар. Аларга ризык табу җиңелрәк. Бу кышкышлар бит инде заиф бәндәләр, шулай бит инде. Чыпчыклар, карагыз инде аны. Аягыдан да, шырпыдан юкарак кына. Алар бит инде шундый заиф кенә, кичкенә кышлар. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә шундый заиф хайваннарны, чыпчыкларны, кышларны да ашата. Һәм инде беренче чиратта акыл биргән, шундый көч-куәт биргән кешеләрне беренче чиратта, әгәр дә ул тырышлык куя икән, эзләнә икән, Аллаһ Тәгалә беренче чиратта ризыгын бирәчәк, кәсебен бирәчәк. Менә бу хәдис этәрә безне нәрсә, тырышлыкка. Тәвәккәл кылабыз да эшебездәме? Эзләнергә тиешбез, эшләргә тиешбез, кәсеп кылырга тиешбез. Бар бит кешеләр, Аллаһ Тәгалә бит язган ризыгым бар да ди. Менә мин Аллаһка тәвәккәл кылам да тик ята, бер нәрсә эшләми. Менә бу тәвәккәлне буза торган гамәл. Менә бу дөрес итә Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылмый. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә ди? Сәбәп кылырга кушты безгә. Кошлар эзләнгән кебек, без дә сәбәп кылырга эзләнергә тиешбез. Шуңа күрә Аллаһка гына тәвәккәл кылып яту, сәбәп кылмыйчы, ул безнең динебезгә каршы килә. Безнең динебез тырышлыкка
менә бу сәбәп кылуга этәрә. Шуңа күрә мусульман кешесе Аллаһка тәвәккәл кылып инде эшләргә тиеш, гамәл кылырга тиеш. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля инде ахыр чиктә инде ниятебезгә карап инде татлы җимешләрен дә бирәчәк инде. Һәм шуңа күрә менә бу кәсепкә килгәндә дә, Аллаһ Таалагә тәвәккәл кылып эшләгәндә дә безнең кәсепләребез халал булырга тиеш инде. Шул вакытта да Аллаһ Тааля бәрәкәт бирәчәк инде. Әгәр дә инде харам була икән безнең кәсебебез, Аллаһ Тааля бәрәкәт бирмәячәк. Ул чыгып китәчәк. Һәм шулай ук Аллаһ Тааля тәвәккәл кылып без кәсеп итәбез икән име, әз генә ризык бирсә дә, Аллаһ Тааля аңа бәрәкәт бирәчәк. Менә бер мисал китерәсе килә, бер иптәш малай бар инде. Ул харам эшләр белән эшли инде. Хәмер сатайдан да, кайбер документларны подделывать итә иде инде. Шуның харам юлда йөри иде, исламга килгәнче инде. Һәм ул әйтә, менә бик күп акча керә ди. Аена анда 300, 400, 500 меңгә хәтлек ди. Һәм шунысы кызык ди, бу исламга килгәч сөйли инде үзенең теге җаһилият вакытындагы тәҗрибәсен инде. Һәм менә шул ничек керә иде, бөтенесе чыгып китә иде. Ваще бәрәкәтсез иде. Ул исламга килгәч кенә аңлаган үзенә нәтиҗә ясап. Анда да я штрафлар күп килә ди, я аварияга чөрим ди, я берәрсе авырта иде. Шул авырткач я операциягә түләргә туры килә. Якыннар инде, туганнар анда, әти-әнисе. Һәм ай сайын шушы кергән харам акчадан да бөтенесе чыгып китә иде. Һәм инде Аллаһ та тәвфик биреп инде, шушы харам икән аңлагач, намазга басып, шушы бөтен харам эшләрне калдырдым ди. Һәм инде үзенең бер кичкенә генә сәүдә белән генә шөгыльләнә башладым ди. Һәм инде анда 30-40 мең генә акча керә ди. Әмма ләкин шушы кичкенә генә 30-40 меңлек акчам ди, шуның хәтлек бәрәкәтле иде, бөтен нәрсәгә җитә иде. Миңа штраф та килми башлады, авариялардан да имин булдым ди. Һәм бөтен туганнар, якыннардан да берсенә дә теге мохтаҗлык кичермәделәр ди инде. Авыртуларга да, даруларга да, операцияларга да. Менә шу кичкенә генә акча ди, һәм бөтенесенә җитеп бара иде. Һәм менә шушында шул сөйли, менә аңладым ди, исламга килгәч ди, бәрәкәтле нәрсә икән ди. Менә ул малның ди, акчаның күплегендә түгел икән ди, бәрәкәт ди. Менә шушы хәерле булган шушы әз малның дәвамлы үзендә калуында икән ди. Шуңа күрә менә бу күрсәтә безнең тормыштагы шушы мисалларда Аллаһ Тааля биргән әз малның шушы бәрәкәтле булуын теләсәк, ул безнең иң беренче халал булырга тиеш. Әгәр дә харам юл белән күп итеп керә икән, Аллаһ Тааля бәрү аны икенче юллардан бездән алып бетерәчәк инде. Һәм шуңа күрә инде узын сүзнең кыскасы инде, нинди генә эш башласак та иң беренче Аллаһка тәвәккәл кылырга тиешбез. Бер кешегә дә түгел. Таянырга тиешбез бары тик Аллаһ Таалагә. Әгәр дә бу эшем хәерле була икәнме, Аллаһ Тааля хәерле җимешләрен, хәерле нәтиҗәләрен бирәчәк. Әгәр дә инде хәерсез эш була икән, Аллаһ Тааля мине моннан ерак айтачак дип инде. Һәм бер кайчан да инде калебләрне кешеләр белән, махлуклар белән бәйләргә кирәкми инде. Шуңа күрә менә бу хадис безне өйрәтә инде, иң беренче дөрес итеп Аллаһка тәвәккәл кылырга, икенчесе инде тырышырга, кәсеп кылырга инде. Субханакаллаһи бихамдика ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил آخرة. عليكم السلام. وعليكم السلام. Ya Rabbi Allah haberşalarını müşfak namazı için ki bizim dualarımızın kabullarından mahşer meydanında hesabında bizim rafarını yardılar. Rabbi canını hukum salat zürriyet ya Rabbana takabbal dua. Rabbana firli ve valideyye ve liyu'minne yevme yakmul hesab. Allah